20 май бөтә дөнья травматологтар көне билдәләнде. Был иртәлә без һөнәр үзенчәлекләрен, үзебезне төрле ярәхәтләнүләрдән һаклану, остеопороз сирен профилактикалау турында әңгәмәләшергә итеп, Өфөнең остеопорозды давалау һәм профилактикалау үдәге итәкчесе югары категориялы табиб-травматолог, Башкортстанның атказанган табибы, медицина фәннәре кандидаты Радик Нурлыгаяновты сәламләйбез. Хәерле иртә, Радик Зөфәр улы. Хәерле иртә. Үтеп киткән һөнәри байрамыгыз белән ихлас күңелдән котлайбыз. Зур рәхмәт. Эшегездә бына уңышлар теләйбез, Алла бирһә. Бына иң беренче һорауды ошунан башлайык. Үзегезнең һөнәрегез хакында кыскасы һөйләп үтегез. Травматология ул хирургия өлкәсенә карый. Безне кай вакыт хирург-травматолог та дип атыйлар. Без инде сөяк сынуларын дәвалыйбыз, буын авыртуларын дәвалыйбыз. Шул ук вакытта остеопорозга да дәвалау ысулларын без киңәш бирәбез инде. Бына һез күп елдар эшләйһегез бит инде был һөнәргә тугры калып киләһегез. Ә ни өчен был һөнәргә килдегез һуң? Менә авыр хәлдә дәваханага китерәләр кешеләрне, пациентларны, аяк-куллары сындырып инде. Шуннан соң без аларга ярдәм күрсәтәбез һәм эш нәтиҗәсен күрәбез. Алар үз аякларында кайтып китәләр. Монда инде пациентлар гына түгел, табиблар да без ниндидер күңел күтәренкелеге, эшкә канәгатьләнү һәм хәтта ләззәт алабыз. Менә эшнең нәтиҗәсен күрә беләбез. Травматологлар, башка табиблар, мине гафу итсеннәр инде, терапевтлар, без аларны бик хөрмәт итәбез. Әмма травматологларның эше күренә, шунда ук күреп була. Куаныс кисерәһегез инде, әгәр дә бына һезгә килгән пациенттар һездән дәвалану алып үтеп китһә инде. Ә бына кыш, яз мизгеле травматологтар өсөн бик авыр осыр дип әйтелә бит инде. Пациенттар һаны күбәя, башлыса нинди травмалар белән мөрәҗәгать итәләр? Травмалар ел әйләнәсенә була инде ул. Һәр бер ел мизгеленә ниндидер травмалар аеруча хас. Әйтик, кыш көне күбрәк балтыр сөягенең ашык урыны, лодыжки дибез. Шуннан соң беләзек сөяк күбрәк сына, бузлавыкта. Шуннан соң җәй көне, яз көне күбрәк тән яралары, киселүләр, ул инде төзелеш эшләр белән бәйле. Шуннан соң биеклектән ягылып төшүләр, умырка сөяген сындырулар күбрәк күзәтелә. Ондай хәлдәр булмаһын дип теләйбез дә, дәвам итәбез. Әгәр бына кул я аяк ярәхәтләнгән очракта ашыгыс ярдәм машинаһы килгәнсе, кешегә тәүге ярдәм күрһәтү дөресме? Әллә табиблар килгәнсе бына тимәскә кирәкме һуң? Һез нисек уйлыйсыз? Әлбәттә, ашыгыс ярдәм машинасын чакыру мөмкинлеге бар икән, аның белән воспользоваться итәргә кирәк, билетергә кирәк, аларны чакырырга кирәк һәм авыруга һәм җәрәхәтләнгән урынга тынычлык булдырырга кирәк. Әмма бит инде травмалар инде көтмәгән вакытта, көтмәгән урында барлыкка килә дип әйтик. Әйтик, ул урманда, кайдадыр тауларда ашыгыс ярдәм күрсәтү машинасын чакырылмаслык урында булырга мөмкин. Бу вакытта инде беренче медицина ярдәм күрсәтү ысулларын белү мотлак. Мәсәлән, куллар, аяклар сына икән, кул астында булган агач ботагын, шуннан соң фанера кисәген, катырка кисәген белән бәйләп тугынлап куярга кирәк. Чөнки бу сынган урын селкенеп, аның сөякнең очлы урыннары тирене йыртып, ачык сынуга әйләнергә мөмкин. Ул авыр дәвалана. Әгәр дә инде мәсәлән киселүләр була икән, кан агулар, ул вакытта жгут салырга кирәк. Жгут салганда аны кием өстенә салына, кул астында булган шулай ук каеш, шуннан соң яулык, шуннан соң шарф, башка нәрсәләрне кулланырга мөмкин. Шушы жгут салганда аның вакытын билгеләргә кирәк. Әгәр дә инде дәваханага бару узакка китә икән, 15 минут сайын аны беразрак ышкындырып, яңадан ныгытып куярга кирәк. Һез бына ябай гына әйтеп һөйләйһегез, ысынлап та, мәсәлән, минең белемем дә юк.
мин бындай осрактарда үземде бик уйлап караһаң, Аллага шөкер, ундай осрактар менән булганым юк ундай осрактарда. Әмма ләкин дә, әгәр мин бына ундай осрак килеп сыкһа, мин бер мәле эшләй алмас идем, бик кыен хәл булыр иде. Шуның өчен дә бына безнең менә эштә һәм бөтә ердә лә өйрәтүләр алып барыла име. Мәктәпләрдә дә хәзер андый дәресләр кертелә бит инде. Уку-йортларында да беренче ярдәм күрсәтү бар җирдә дә шулай булырга тиеш. Булырга тиеш мөһим дәресләрнең береһе дип әйтәйек, әйме. Ә бына остеопороз сиренә күсәйек, бына ул сир ярахатлануның бер сәбәбе диләр табиблар. Был сир менән кемдер күбрәк авырый? Остеопороз сүзе ул грек сүзе, осто сөяк, пороз тишекле, челтәрле дигәнне аңлата. Беренче чиратта инде 50 яшьтән узган менопаузадагы хатын-кызлар бу ширгә бирелә. Чөнки бу гормональ статус белән бәйле. 50 яшьтән соң менопауза вакытында эстрогеннар кимәле кискен әзәя. Эстрогеннар, алар гормоннар кальцийны тотырга организмда ярдәм итә. Шушы эстрогеннар әзәю сәбәпле кальций күпләп организмда бүленеп чыга башлый. Менә әгәр искә алсагыз, шушы 50 яшьтән соң менопауза вакытында күп кенә хатын-кызларның буыннары да, сөякләре дә урта башлый. Шуннан соң ир-атларда ул соңрак, 60 яшьләрдән соң була, шулай ук гормональ статус белән бәйле. Шуннан соң организмда булган төрле ширләр, ул ревматик, эндокринология ширләре, ашказан эчәк ширләре, шулай ук остеопорозга китерә. Аннан соң күп кенә дарулар, озак кулланганда әйтик, гормональ препаратлар, преднизолон, канны сыйыклаучы препаратлар, гепарин һәм башкалар. Шуннан соң начар гадәтләр дип әйтергә кирәк. Ул тәмәке тарту, алкоголь эчемлекләрен чиктән тыш куллану, наркотиклар һәм башкалар. Шуннан соң узак вакытлар телевизор каршында утыру, гаджетлар белән маугу, ул кальцийны организмнан күпләп бүлеп чыгаруга китерә. Аннан соң бит инде безнең бүгенге көндә туклану да идеаль түгел. Күпләр фастфуд белән мауга, аеруча балалар. Ә был сир нәселдән килә дип әйтә алабызмы? Нәселдән килә дип тә әйтә алабыз. Аннан соң балачакта бу ширгә игътибар бирү кирәк. Чөнки кешенең организмы, скелеты 30 яшькә кадәр формалаша. Әгәр дә 30 яшькә кадәр кирәкле матдәләр җыя алмый икән, кальций туплана алмый икән, аннан соң инде 50 яшьтән соң организмда сөяк сымлары булырга мөмкин. Ә был сирде без алдан бер нисек белә алабызмы? Мәсәлән, аяк-кулларны һындырганга тиклем дип әйтәйек. Нисек беленә һуң был сир? Анализлар бирергә кирәкме? Кайһы вакытта табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк? Беренчедән 50 яшьтән узган хатын-кызлар, шулай ир-атлар уйларга тиеш, әгәр дә инде организмда менә әйтеп үтелгән авырулар бар икән, әгәр дә инде алар озак вакытлар шундый дарулар кабул итәләр икән, бу инде куркыныч факторлар дип әйтергә кирәк. Алар мотлак рәвештә үзләренең табибларына, терапевтларга күренергә тиеш. Аннан соң денсиметрия дигән бар тикшеренү, ул остеопорозны билгели. Тагыла бына халык медицинаһы дигән төшенсәләр бар бит әле. Халык медицинаһына мөрәҗәгать итү дөресме? Biz табиб буларак, мен инде тагы да медицина фәннәре кандидаты доцент буларак, әлбәттә бу халык медицинасына әзрәк сагаебрак карарга тиештер. Шулай да менә гасырлар буена ата-бабалар бит инде күчереп килгәннәр, күп кенә рецептлар бүгенге көндә ярдәм итә. Менә остеопорозны алганда шундый бер ысул бар, рецепт ата-бабаларыбыздан калган инде тавык йомыркасын катайтып пешерергә. Аннан соң аның кабырчыгын алып, илпәсеннән алып, пленкасыннан алып инде он хәленә китереп төергә кирәк. Аны коры савытка салырга. Һәм инде көндә кичке аш вакытында бер чәй кашыгы
кабул итәргә кирәк. Кабул иткәндә 1-2 тамчы лимон суты да тамызырга кирәк. Чөнки кальций белән лимон суты реакциягә керә һәм кальций цитраты барлыкка килә. Менә бит ата-бабалар белгәннәр. Менә бүгенге көндә ул күп тикшерүләр белән исбатланган кальций цитраты бүгенге көндә башка кальций тузларына караганда әйбәтрәк, яхшырак организм тарафыннан Организм үзләштерә инде. үзләштерә. Бына профилактикалау сараларына килгәндә. Профилактикага килгәндә күбрәк хәрәкәтләнергә кирәк. Аннан соң рациональ туклану, дип әйтгәндә, начар гадәтләрдән баш тарту. Менә бер генә әйтеп үтәм, бер ысул Скандинавия йөрүе, ул бик ярдәм итә. Ул бөтен организмга, йөрәк ширләреннән дә, сөяк ширләреннән дә ярдәм итә. Гомумән әйткәндә инде сәламәт тормыш алып бару. Әйе, тап шулай, хакланганды Ходай хаклар ти тагыла халык мәкалем. Бер-беребезгә игътибарлы булып, ысынлап та сәламәтлегебезне карап кына йөрергә кирәк дип әңгәмәне тәмамлайбыз. Студияда кунакта Башкортстанның атказанган табибы, медицина фәннәре кандидаты Радик Нурлыгаянов булды. Сәламәт булайык. Рәхмәт.